Безнең мәктәптә бүген шундый кайгылы тантаналы чара дип әйтгәндә, безнең мәктәптә укыган минем укучым, шулай ук минем хәрби патриотик яшь коткаручылар берләшмәсенә йөргән Гайфиев Илназның истәлегенә такта ачабыз. Кызганычка каршы безнең хәрби махсус операциядә һәлак булды. Ул Илназ турында кемнән генә сорасагыз да иң яхшы фикерләрен генә әйтәчәк. Чөнки аның шикелле укучы мәктәптә бөтенләй юктыр. Чөнки ул кызлар шикелле нәрсә кушсаң шуны эшләйде, кайда бара белсәк шунда бара иде. Иң күп ярышларда ул катнашты менә безнең яшь коткаручылар берләшмәсендә. Шуңа күрә мобилизация башлангач та аның калу мөмкинлеге булса да, ул беренче чакыру белән китте һәм елдан артык нашы территорияда үзенең хәрби бурычын үтәде. Һәлак булды безнең 26 октябрь аенда. Күмү вакыттагы бик кайгылы дип әйтәм, чөнки 12 ноябрьдә ул туган көне һәм 12 ноябрьдә аны без җирләдек. Кәчимә зиратында ул безнең хәрби операция вакытында иптәшләрен эвакуацияланган вакытта, дошман дромыннан һөҗүм вакытында һәлак булды. Чөнки ул үзенең яраланган һәлак булган иптәшләрен яу кырыеннан алып чыкканда менә шундый хәл булды. Мен турында бик озак сөйләй алам. Чөнки ул Казанга ярышка барганда 13 елда кешебез җитмәй ярышка барырга. Әйтәм, Илназ барасыңмы? Барам диде. Һәм шушы вакытта без республикада иң зур чемпион дәрәҗәсенә ирештек. Шулай ук Илназ ярдәмендә, чөнки ул иң яхшы боевой листок ясаучы иде. 1-2 сәгать эчендә шундый яхшы итеп рәсемнәр ясап куя иде. Иң яхшы турнингта күтәрелүче. Шуңа күрә иң яхшы хатирәләрне аның турында. Илназ һәм аның классташлары миңа класс буларак 9-нчы сыйныфта килеп керделәр. 9-нчы, 10-нчы, 11-нчы сыйныфларда. Илназны мин бары тик уңай яклардан гына искә төшер идем. Карусыз, бар эшенә җиренә җиткереп үти алучан, җаваплы, киң күңелле, күндәм, олы җанлы, бик тырыш, намуслы укучы буларак исемдә калган ул минем. Шу 3 ел дәвр эчендә спорт эшләр өчен җаваплы булды. Рәсем ясау аның өстендә булды, газеталарны бик матур итеп эшләп чыгара иде, матур итеп баянда уйный белә иде. Аннан соң аның тагы бер шундый якты, матур бер гамәле, ул кыш көнендә суык дип тормады, карсыннары ясауда гел катнашты. Мондый чараларның үтүе билгеле балалар өчен бүгенге көндә бигрәк тә мөһим дип уйлыйм. Чөнки ватанны саклау ул кешенең иң яхшы сыйфатларының берсе дип саныйм. Менә аннан соң безнең тагын бер хатирә истә калган. Илназ армия хезмәтләрен инде армиядан хезмәт итеп кайткач, мин аны очрашуга чакырган идем. Үземнең яңа класс балалары алдына чакырган идем. Шушы очрашуга ул бик матур итеп киенеп килеп кергән иде. Шул вакытта кызларның күзен, ихтирамын, игътибарын да яулаган иде. Искиткеч матур итеп чыгыш ясады. Үземнең класстагы укучы малайлар хәтта үзләренең соклануын белдереп, алга таба мин дә хезмәт итәр идем дигән шундый бер ышаныч белдерделәр. Ә бит кичкенә класста балалар шук булалар, шаян булалар. Менә Илназның монда да үрнәге булды дип әйтәм калганнарга. Билгеле, мондый хәбәрне бер дә көтмәгән идем. Үземнең укучыларым арасында шундый еракка китү турында мондый хәбәрне бер дә көтмәгән идем, билгеле. Безнең балалар арасында илне саклый алырдай шундый фидакар укучылар булу белән без горур. Аның арабыздан шулай яшьләй китүе бик аяныч, билгеле, бик авыр. Аның якты истәлеге, аның матур исеме безнең күңелләребездә мәңге сакланыр.